Идел буендагы кайбер төбәкләрдәге сыман Пенза өлкәсендә дә берничә мөфтият теркәлгән. Төбәк татарларының гомуми җыелышына килүчеләр белән аралашканда шуны аңладым. Мөфтиятләрнең берсе Равил Ганиетдинга, икенчесе Тәлгат Таҗетдинга, өченчесе Әлбир хәзрәт Кыргановка карый икән. Дүртенчесе гомумән мөстәкыйль мөфтият, бер диния нәзарәтенә дә карамый. Россия кануннары шундый, күп мөфтиятләр теркәргә мөмкинлек бирә. Төбәктәге 4 мөфтият үз кануннары, үз уставлары белән эшләсәләр дә, бүген алар барысы да бер үк залга җыелып, милләтебезнең бүгенге хәле, илдәге вазгыять хакында бергәләп аралашырга булганнар. Төрле оешмаларда булсалар да, бер үк дингә, бер үк халыкка хезмәт итәләр бит. Шуңа күрә аларны уртак проблемаларда борчый. Biz Musa Bey'e Algiyet'e komiti açtık bunların gazete. Yılda uzdrabız ne tüyel uzun biraz. Şunday uzun merkeziyeti. Якташлар мәдәният оешмасы рәисе Равил Салюков җирле татар тарихын өйрәнү бүгенге көннең иң мөһим бурычы диде. Чөнки ерак гасырлардан бирле Пенза төбәгендә гомер итүче татарларның рухи һәм бай мәдәни мирасы әле һаман да өйрәнелмәгән бер катлам булып тора. Без монда диаспора дигән хәзрәт әйтте. Безнеке монда тамырларыбыз, наверное, санасан иң первый безнең монда татарлар. Күтәрәгә инде тагын безнеке тарихны, тарих турында сөйләсәк. Bulgarını söyleyeceğiz. Erkeği buldu. Naravşan bizning. Бүген күп җирләрдә, аеруча авылларда эш юклыктан зарланалар. Шуңа сәбәп итеп авылда яшьләр калмый диләр. Бу уңайдан Урта Әләзәндә зак еллар укытучы булып эшләгән Рәшит Бибарцовның үз фикер тәкъдиме бар. Кем икән акчашлы белми, ул хайваннар үсете. Кем икән акчашлы белми, ул тирәк авылларга кембикормлар сатып тора. Без татарлар эшне яратабыз. Без эшләшмәбез, без эшне ашыйбыз. Әлбәттә инде мөфтиләр һәм мәчет имамнары җыелган җирдә дин, әхлак хакында сөйләшү җыенның төп темасы иде. Сер түгел, 90нчы еллар башында ислам динендә яңа агымнар барлыкка килде. Әби-бабайларыбыздан калган йолаларыбызга үзгәрешләр керде. Шуңа күрә дә традицион ислам дигән төшенчә барлыкка килде. Традиционный ислам ул шул ислам, кайсы үзенең беренче источнигыннан чыккан ислам. Ул минем понятиемда, минем аңлавымда Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nişek İslam dinini anlattı, nişek sahabalar onu anladılar, Peygamberinin dostları, nişek ul dinnalar alıp bardılar, şul mene tradisyonlu İslam diye beytiler. Пенза татарларының зур җыенында чыгыш ясаган һәр кеше дә татар телендә аралашуның кимүе, саф татар авылларында да балаларның үзара рус телендә генә сөйләшүен зур фаҗига белән тиңнәделәр. Татарча сүзләргә өйрәтергә кирәк үдә. Анасы, атасы әгәр өйрәтмәсә, кем суган öğretir? Аннан инде эстафета ала татар теленә, значит, атасы, анасы, ну, школ, детский сад, например, и общение, кешеләр белән очрашып, татар халкы белән бергә общаться итеп, конечно, татарча кирәк сүзләргә. Пенза өлкәсенең 4 мөфтие катнашындагы җыен кичен авыз ачу мәҗлесе белән дәвам итте. Соңгы елларда ифтар ашын дин кардәшләребез күмәкләп уздыруны матур бер гадәткә керткән. Руза тутышларның саны арта, елдан ел арта. Яшьләребез, Аллага шөкер, киңәлә без шатланабыз. Безнең өлкәдә, Пенза өлкәсендә башка өлкәләрдәге имамнар белән, хәзрәтләр белән, хаҗиларыбыз белән катнашкан вакытта алар да шул нәрсә турында сөйли. Бүгенге чараны һәм ифтарны төбәкнең танылган җәмәгать эшлеклесе эшмәкәр Бакир Акҗигитов үзенең Кунак исемле ресторанында уздыра. Өстәл артында авыллардан килгән иҗтимагый оешма активистлары, имамнар, эшмәкәрләр һәм ак калфак кызлары. Имамнар халык белән ныграк эшләргә тотынсыннар. Чөнки без телне саклар өчен, динне саклар өчен безгә кирәк халыкка уятырга, алар йөрәклегендә татарлык булсын. Татарлык башыннан сыйпап яшьтән үк чын татар булган бала гына кимере булып татар булып калыр. Сүздә юк, төрле ясалыкта эшләүче мөфтиятләрне бергә җыйнап, түгәрәк өстәл янына утырту бердәмлеккә беренче адым булса, аларның сабыр гына бер-берсен тыңлап, фикер уртаклашулары исә ислам дипломатиясе хакында сөйли. Пенза өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.